Озат Фасхадинов Лесхоз урта мәктәбендә 8-нче сыйныфта гына укый әле. Әмма ул инде Россия күләмендә танылып өлгерде. Яшь һөнәр ияләре чемпионатында 3-нче урынны яулады. Мәктәп укучысы шундый дәрәҗәле бәйгегә ничек эләккән дисезме? Озат кичкенәдән үк техник янында булды. Әтисе белән трактор дисеңме, машина дисеңме, гел бергә инде алар, сүтәләр дә, җыялар да. Бик актив бала ул, җәй буе техник янында, ди әнисе Лилия ханым. Әмма малай кызык өчен генә йөрми, өйрәнә, сорый, сүтә, яңадан җыя. Әле менә Россия чемпионатындагы биремлегенә күз алдына китерегез. Чит ил машинасындагы төзексезлекне табарга кирәк. Монда инде янәшәдә әти дә, көллияттәге укытучысы Илнар абые да юк. Тик каушап калмый ул, төзәтеп бирә чит ил машинасын. Җәй көне без пешән ташыганда радиаторы тишелеп, бөтен су агып, машинаның двигателе кызды. Кызып бетте. Аннары без яңа двигатель алып, тегесен салдырып, җыеп чыктык, икәүләшеп. Безнең көллияттә чит ил машиналарын өйрәнү мөмкинлеге юк. Шуңа күрә Озат белән Казан шәһәрендәге сервисларда йөреп өйрәндек, ди остазы Илнар Гыйниятов. Сүз уңаеннан Илнар Гыйниятов үзе дә дәрәҗәле бәйгеләрдә урыннар яулап кайткан белгеч. 2015 елдагы республика бәйгесендә иң яхшы инженер-механик булып танылган кеше. Көллият директоры Зөлфәт Дәүләтбаев киләчәктә мондый куанычлы вакыйгаларның тагын да күбрәк булачагына өметләнә. Балалар яшьтән нидер һөнәр белән таныштыру, нидер белгечлеккә өйрәтү, баланың яшьтән аны ачу. Без инде менә без Азатны үзебез ачтык дип әйтә алмыйбыз. Азат инде үзен ачкан. Чөнки инде ул өйдә кичкенәдән, инде 4-нче, 5-нче сыйныфтан матабулларны сүтеп җыю, менә анда ул хизни бар. Менә шушындай Илнар Самешин менә табып, шушы егетләр менә ел дәврендә эшләделәр. Моның юлы бик узын, бу конкурска әзерлекнең юлы. Монда инде менә Илнар Шамешка да рәхмәт, укучыга да, Азатка, аның ата-анасына, мәктәпкә, менә ул мәктәп вакытында бит ул дәресендә алып бара кирәк. Монда да әзерләнергә кирәк. Менә атнага 3-4 мәртәбә алар шунда килеп, алар машина двигательләрен сүтеп җыю, аның электроникасы белән танышу, андагы булган ошибкаларны табу. Менә булар әле анда безнең простой үзебезнең генә машина түгел, Toyota Camry машинасы, шушының içine kirip, onun электробарысына кушылып, шундагы булган ошибканы табып, менә шушындай нәтиҗәгә килделәр. Бу бик зур урын. Бу инде менә безнең көллиятыбызга да, мәктәпкә дә, укытучыга да, әти-әнисенә дә. Беренчедән инде ул менә шушы көллият белән танышты, шулай бит инде, шушындагы мөмкинлекләр белән танышты. Аны хәзер укучылар белә, Татарстандагы егетләр, кызлар белән танышты. Менә Россиягә хәтле барып, менә Россия Федерациясендәге безнең Ульян шәһәренә барып, менә 3-нче урын алып кайтты. Бу бик зур дәрәҗә. Инде менә киләчәктә дә Алла белсә шушы шөгыльне югалтмыйча, инде киләчәктә Алла белсә шушында килеп безгә бер үзебезнең студент булыр дип өметләнәбез. Аннан тыш инде безнең менә поварское дело, пешекчелек буенча безнең бик яхшы урнаштырылган безнең лабораториябыз. Анда да безнең менә берничә еллар шушының буенча WorldSkills системасы буенча эшлибез. Junior Skills, шулай безнең мәктәп укучыларыбыз Россия күләмендә узган җиңүче булдылар. Бу ел безнең менә Olympics буенча безнең мөмкинлекләре чикле булган балалар катнашканда, безнең менә бу елгы чыгарылыш укучыбыз чыгып китте инде бу ел. Ул инде безнең специалист дип атала. Ул кызыбыз безнең беренче урын алды Россиядә. Һәм инде менә бу елгы 3-нче курс студентыбыз Тахир, ул 3-нче урын алды. Менә Россия күләмендә бу ел безнең 3 урыныбыз бар. Бу бик зур, безнең өчен бик зур дәрәҗәле урыннар. Әйтәм, моның әйтергә кирәк,
Моның артында бик зур хезмәт. Узган ел биналарны төзекләндерү буенча күп эш башкарылды. Төп бинаның 2 каты, подвал өлешләре, спорт залы, остаханәләр, керү юллары ныклап төзекләндерелде. Зөлфәт Миннефар улы безне кабинетларга, остаханәләргә, спорт залына алып керде. Һәр кайсында чисталык, пөхтәлек, тәртип. Менә без аш пешерүче һәм кондитер эше һөнәренә укучылар өйрәнү үтә торган остаханәдә. Кәше авылыннан Тахир Сөнгатов 3нче курста укый. Аның җитәкчесе Альбина Нуриева Тахирны мактап бетерә алмый. Тахир 24 сентябрьдә онлайн рәвешендә узган Россия чемпионатында катнашып 3нче урынны яулаган. 5 сәгать буе 4 төрле ризык әзерләргә туры килгән аңа.